Бисмилла. 769 хадис ган Анасин ибн Маликин Анас ибн Малик хәбәр итә, радияллаһу анху, кала кала Расулуллаһ, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, Ла тусаллу гинда тулуги шәмси ва ла гинда гурубиха. Э, кояш чыкканда намаз укымагыз һәм шулай кояш батканда намаз укымагыз. Фәиннәһә татлугу ва тагрубу галя карбиш карни шайтан. Чынлыкта э, кояш шайтанның мөгезендә мөгезенә э, бата һәм шайтанның мөгезеннән чыга. Ягъни бу сүзләр мәгънәсе кояш чыкканда һәм кояш батканда шайтан килеп шунда нәрсә куя? Үзенең башын куя кояшына, мөгезен куя. Ага. Шайтан васаллу бәйнә залика ма шитум. Һәм бу вакытлардан тыш башка вакытларда теләгән вакытта укыгыз ди. Хәзер безгә иншаллаһ шейх боларны аңлатып үтәр. Әйтә шейх, Әл-хадису далилун галя нахи ган салати фи хазайни вактайни аллазани хума ашадду карахатан. Бу ике вакыт вакыты Иң тыелган вакытлар булып тора ди намаз укырга. Нинди вакыт? Кояш чыкканда һәм кояш батканда. Кояш чыкканда һәм кояш батканда. Гинда тулу шамс ва фа инна гинда тулугы э, тулугиха ясҗудул куффару лаха. Чөнки Аллаһка ышанмаучылар, шайтанга гыйбадәт кылучылар бу вакытта кояш чыкканда, кояш батканда кояшка нәрсә? Кояшка гыйбадәт кылалар, кояшка сәҗдә кылалар. Кояшка сәҗдә кылалар. Вагинда грубиха казалик һәм кояш батканда шулай ук. Яс Ма фахимт? Ма фахимт? Тайб. Э, гай гинда грубиха казалика ясҗуду лаха куфар. Э, Аллаһка ышанмаучылар аларга э, сәҗдә кылар ди. Тайб. Ва җумлатул ау ничек? Ва җумлатул аукати аль-манхия ганис салати фиха нафилатан хамсатун. Һәм шейх әйтә, намаз, нәфил намазлары укырга тыелган вакыт күпме ди? Биш вакыт бар ди. Биш вакыт бар. Таиб. Әл-вактул әүвәл багда салати субхи хатта татлугу шамс. Беренче вакыт иртәнге намаздан соң. Менә иртәнге намаз вакыты керде, син иртәнге намазыңны, фарызыңны укыганнан соң, әлбәттә инде иртәнге намазга кадәр ике рәкәгать сөннәт намаз, аннары иртәнге намаз. Шушы вакыттан алып, син намаз укып сәлам биргәннән соң, кояш чыкканчыга кадәр намаз укырга ярамый. Кояш чыкканчыга кадәр намаз укырга ярамый. Бу тыелган вакыт. Әл-вактул әл-вакту сани иза талагати шамсу хатта тарфагу кыйда румх. Икенче вакыт ул да булса кояш чыга башлаган вакыт. Менә без бу хәдистә килгән. Кояш чыга чыга башлаган вакыттан алып кояш сөңге биеклегенә күтәрелгәнчегә кадәр бу вакытта намаз укырга шулай ук тыелган, ярамый. Монысы икенче вакыт булды. Истә калдыгыз барны. Әл-вакыт салис өченче вакыт хина якуму кайму захир. Захира фаякуну истива аш-шамси фик. Икенче, өченче вакыт Кояш зенитка күтәрелгәч, кояш күкнең иң, кояш үзенең иң биек ноктасына күтәрелгәннән соң, зенитта булганнан соң, зенитта булып, э, көнбатышка таба тәк, э, кыймылдый башлаганчыга кадәр бу вакытта намаз укырга шулай ук тыелган, өченче вакыт. Әл-вакту раби мин мин бәгъди салатил гаср хатта татадайяфу шамсу иләл гуруби. Хәтта бәгъдә салатил гаср хәтта татадайяфа шамсу иля гуруби. Нам. Дүртенче вакыт аср намазы. Икенде намазы. Монда ике, ике мәсьәлә бар. Беренче мәсьәлә икенде намазын фарыз намазын, дүрт рәкәт фарыз намазын кояш сарылангач инде укырга тыелган вакыт. Шуңа күрә фарыз намазын без моны ахыр башка хәдисләрдә аңлатып үттек бик, бик яхшылап. Ике, икенде намазын фарызын вакыты керү белән кояш сарыланганча кадәр укып бетерергә кирәк. Аннан соң булган вакыт бу вактул караха. Э, ничек була инде ул? Нежелательный вакыт. Бу вакытта уку өчен кеше бу әгәр дә сәбәпсез кеше бу вакытта укый икән, үзенә гөнаһ кала. Таиб. Икенче мәсьәлә бу, э, дүртенче мәсьәлә нәрсә ул? Ул да булса сөннәт намазы. Икенде белән э, ахшам арасында ниндидер нәфил намазлары укырга ярамый. Ниндидер. Сөннәт намазлары укырга ярамый һәм моны аңлатып үтәрбез. Таеп. Бишенче вакыт. Әл-вактул хамис хина татадайяфа иләл груби хатта тагруб. Таеп. Э, һәм инде ахыры вакыт ул да булса кояш бата башлаганнан башлап, менә кояшның дискысы җиргә килеп терәлгәч, шул кояшның түгәрәге җиргә бөтенләй кереп беткәнчә кадәр бу вакытта намаз укырга ярамый. Бу вакытта намаз укырга ярамый. Таеп. Хәтта шушы кояш чыгу, кояш бату мәсьәләсендә галимнәребез әйтә, әгәр син бу вакытка кадәр хәтта фарыз намазын укыган булмасаң, мәсәлән, син э, без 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 моны шулай калдык. Кеше иртәнге намазын йоклап калды. Йоклап калды. Уянды. Тәхәрәт алды, намаз укырга җыена, кояш чыгып килә. Аңа намаз укырга ярыймы бу вакытта? Хәтта фарыз намазын бу вакытта укырга ярамый. Кояш чыгып беткәнен көтсен, шуннан соң укый башласын. Ә инде ул фарыз намазын укый башлап, кояш чыга башлый икән, монда проблема юк дидек. Шулай кояш бату мәсьәләсендә. Аңладыгызмы? Таип. Э, шейх әйтә, هذه الخمس الأوقات تسمى أوقات النهي عن الصلاة فيها فينهى عن الصلاة فيها أي نافلة. Таип. Э, без моны укып утырмыйбыз, кыскача әйтәбез. Шейх әйтә, Шулай ук башка хәдистә әйтә, менә бу тыелган вакытларга килгәндә, биш тыелган вакыт. Монда керә сәбәпсез укылган нәфил намазлар. Сәбәпсез укылган нәфил намазлар. Әгәр кеше, мәсәлән, мәчкә керде, икенде белән ахшам арасы, тәхиятүл мәсҗид, Мәчетне сәламләү намазын укырга аңа кирәкме? Кирәк, чөнки бу сәбәп белән укылган намаз, сәбәпсез укылган. Мәсәлән, кеше нидер сатып алырга җыена. Үскүт. Кеше нидер сатып алырга җыена. Аңа истихара укырга кирәк, истихара намазын укырга кирәк, сайлау намазын укырга кирәк. Аңа укырга ярыймы? Ярый. Шулай ук, мәсәлән, э, тәхәрәт ала. Тәхәрәт алганнан соң безнең сөннәттә килде ике рәкәгать намаз уку. Аңа укырга ярыймы? Укырга ярый. Аңладыгызмы? Җеназа намазын җазакаллаһ хайран. Шулай җеназа намазы укырга ярыймы? Ярый. Ягъни шушы тыелган вакытларда сөннәт сәбәп белән укыган сөннәт намазларын укырга ярый. Кайбер кеше мәсәлән мәчеткә керә, икенде белән ахшам арасында. Ике рәкәгать намазны укымыйча барып утыра. Ярамый дип уйлый. Бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел, укырга кирәк. Монда сүз бара сәбәпсез укыган намаз. Мәсәлән, кеше мәсәлән ике рәкәгать безнең бит сөннәттә килде, әгәр дә кешенең бар тик менә Алла менә аның Аллаһ ризалыгы өчен хәзер ике рәкәгать намаз укыйсы килә, дүрт рәкәгать укыйсы килә, алты рәкәгать. Тора да укый. Проблема юк монда. Менә шушы намазларны бу вакытларда укырга ярамый. Шушы намазларны укырга ярамый, ләкин без әйттек, кояш чыкканда һәм кояш батканда э, монысы бик тә тыелган вакытлар, бу вакытта Э, бөтенләй ниндер намаз укылмаса яхшырак була. Бөтенләй ниндер намаз укылмаса яхшырак була, Аллаһу әгъләм.